Бүгін жымға 26 ноябрь эфирда Соба докыннары телевидениесі. Одна информацион студиясынан сізді мен Райле Ғалявины сәлемлейм. Хайырлы кеш біздің бүгінгі программада. QR-кодлы тұрмыш жәмәғат транспортларына да келіп жетті. Ворскилс республика бәйгілері bu атнада біздің Собада да өтті. Бұл якшамбіде әнейлеріне зұрлайбыз. Ана дона медали иесі Ризале Хабибуллина язмабыз геройы. Хәзер барсы турында да тулырак. Татарстанда жәмәгать транспортына QR-кодсыз кертми башладылар. Бу шикләүләрдән районнарда искәрмә түгел. Собалылар да 22 ноябрьдән маршрут автобусларында QR-кодлары һәм прививка ясатырга ярамаганлыкны раслаучы белешмә булган очракта гына йөри ала. Без моңа автобус белән рейдка чыгып инанып кайттык. Хәбәргә күз салыйк. Бу Соба урамы. Бездә юлларда күпчелекне җиңел машиналар тәшкил итә. Маршрут автобуслары билгеле бер сәгатьләрдә генә йөри. Сәгать көндезге 11 тулганда мәчет каршына автобус килеп туктады. Җәмәгать транспортында QR-кодлар белән йөрү системасы Соба районына да килеп җитте. Әлеге мизгелләрдә без Байлар Собасының үзәк урамында менә бу автобус хәзер Соба Шәмәрдән маршруты буенча рейска кузгала. Без автобус эченә үтәбез. Анда безне шофер махсус QR-кодка тикшерүче телефон белән көтеп тора. QR-кодыгыз действительно. Рәхмәт, без сезнең белән рейска кузгалабыз. Җәмәгать транспортында QR-кодлар белән йөрүне Собалар аңлы кабул итә. Менә шушы Соба Шәмәрдән маршрутына утыручыларның һәммәсенең дә кулларында бу белешмә бар. Шофер Марс Хәснуллин рейска кузгалыр алдыннан һәр пассажир янына килеп, кулындагы махсус телефон белән QR-кодларның дөрестлеген тикшерде. Әлбәттә, бу бик тиз эш түгел. Телефонның информацияны кабул итеп җавап биргәнче билгеле бер вакыт үтә. Гадәттәгечә килеп туктау, пассажир кирип утыру, кузгалып китү түгел хәзер. Безгә намда телефон бирделәр, кузгалып кайттылар. Бу QR-код тикшертән телефон бу. Ничек эшли ул? Монда нитәсендә кушасында ана үзенең программасы бар. QR-код дигән. Шо басасында кешене QR-кодына китерәсең. И сразу нинча дигән фамилия, имущество, госуслуги. Һәр кеше аерым кушып дәсең. Шоферларның кулларында Татарстан Республикасы Премьер-министрының җәмәгать транспортына кертелгән яңа кагыйдәләре, ягъни шикләүләр турында карары бар. Анда бар тик QR-кодлы яки прививка ясатырга ярамаганлыкны раслаучы белешмәле пассажирларны йөртү турында гына әйтелә. Бу карар буенча ике компонентлы прививканың беренчесен генә ясаткан булсаң да, җәмәгать транспортында йөрү хокукы бирелми. Бу рейста нәкъ менә шундый кешеләр дә бар иде. Шофер инде аларны төшереп калдырмады. Әмма бу автобус йөртүче өчен ризыклы булып кала. Чөнки теләсә кайсы урында махсус тикшерүче төркем килеп керергә һәм салондагы пассажирларны тикшерергә мөмкин. Шоферны да аңлап була, аларга һәр кеше кадерле. Бу яңа шикләүләр белән йөрүчеләр кимәде ди Марс Хәснуллин. Бу QR-кодлар кергәннән соң әзрәк кимәде инде пассажирлар, но күбесеннән юк бит QR-код. Таксида аны сорамыйлар. Күбесе шул такси белән йөрәйне. 4 кеше җыелышалар да, шул автобус бәясе байны бар. Почти 5 сум артып байны такси. Соба Шәмәрдән маршруты Тимыршык, Кызылмиша, Көйек, Иләбәр, Измә авыллары аша үтә. Бу рейста, мәсәлән, җәмгысе 15 пассажир җыелды. Күпчелек Шәмәрдәнгә кайта. QR-кодлы йөрүгә ничек карауларын үзләреннән сораштык. Мин бүген Собага бардым, вот монда тикшерделәр QR-код, паспорт. Шуннан тикшерә башлады. Бүген генә мин бардым Собага. Тагын кайда тикшерделәр? Казанда, кичә Казанда булдым. Метрога кертмиләр, QR-кодсыз. Полициялар торганда тоже капалар тикшерәләр. Кирип булмый. Собадан кайтам, Шәмәрдәнгә хәтле QR-кодлар безгә хәтле килеп җитте инде. Бер җиргә дә кирип булмый, бер кая кертмиләр. Төнесе паспортны гел үзең белән алып йөрергә тоже куркыныч, я югалтасың, я бер нәрсә була, паспортсыз кертмиләр инде, һәм бөтен нәрсәне үзең белән йөртәсе була гел. Белмим инде кайчан хәтле булыр бу хәлләр. Тизрәк бетсен иде инде. Сегодня первый раз я попала, чтобы с проверкой на QR-код. Да. Я считаю это правильно, потому что раз
идет борьба по коронавирусу, надо, по-моему, всем привиться и получить этот код. И чтобы остальные были в безопасности, у кого нет противопоказаний, надо сделать прививку. Я считаю, я за прививку. Татарстан җәмәгать транспортына QR-код системасын гамәлгә керткән әлегә бердән-бер регион. Бу чикләүләрнең кайсы вакытка кадәр дәвам итүе дә хәзергә билгеле түгел. Ә менә QR-кодсыз кешеләрнең автобуста чикләүләр кагыйдәләрен бозган очракта штрафлар суммасы шактый саллы. Шәхси затларга 30 меңнән башлап, юридик затларга 300 меңгә кадәр. Саба Шәмәрдән рейсына бүген 2 пассажир утыртылмады. Аның берсе 65 яшьтән югары һәм QR-коды юк, ә икенче ханым мин прививка ясатмадым гына диде. Ә карарлар үтәлер өчен чыгарыла. Үпкәләштән түгел. Татарстанда WorldSkills Русия төбәк чемпионаты бара. Ул быел республиканың 16 шәһәрендә һәм авылларында үтә. Әлеге исемлектә байлар сабасы да бар. Бәйгенең барышы белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Районыбызның аграр күллият базасында 22 ноябрьдән 26 ноябрьгә кадәр сәнәгать робот техникасы компетенциясе буенча ярышлар уза. Биредә чемпионатның 2нче этабында республикабыздан 5 команда көч сынаша. Ярышучыларның яшь аралыгы 12 яшьтән 16 яшькә кадәр. Бәйгенең баш эксперты Технороботикс компаниясе вәкиле Вячеслав Чехун. Две команды из Челнов, одна команда Акваториум Челны, другая команда 30-я школа-лицей. Дальше команда из Казани, из КНЕТУ КАИ, команда из Нижнекамска, из Акваториума Нижнекамского и одна команда из Сабов. Здесь есть участники, которые первый раз участвуют, есть участники, которые уже несколько раз участвовали. Насчет призеров нет, здесь призеров еще не было, то есть чаще всего, если они заняли хотя бы не раз призовое место, то они уже не смогут еще раз участвовать. Ярышта катнашучылар 2 сәгать дәвамында роботларга программа язалар. Аннары шуның нигезендә практик өлеш үткәрелә. Соба командасында сәләтле балалар мәктәбе укучылары Бәхтияр Гыйлметдинов һәм Илдан Гатауллин. Алар 7нче сыйныфта белем алалар. Егетләр контактлы эретеп ябыштыру буенча биремнәр үтәделәр. Шараны барлык санитар таләпләргә туры килерлек итеп оештырдык ди Соба муниципаль районы башкарма комитетының мәгълүматлаштыру бүлеге җитәкчесе Марат Захидуллин. Без үзебезнең җирлегебездә Соба аграр күллияте бинасында республика чемпионаты, WorldSkills чемпионатын, промышленная робототехника компетенция буенча катнашучыларны үзебездә кабул итәргә бик шатбыз. Монда инде бу чемпионатны үткәрергә барлык уңайлыклар да тудырылган. Яшь профессионаллар бәйгесенең рәсми партнеры KUKA Robotics компаниясе. Ул сәнәгатьнең төрле тармакларында автоматлаштыру һәм роботлаштыру өлкәсендә әйдәп баручы компанияларның берсе булып тора. В этом году в Богатых Сабах открылась новая площадка WorldSkills по направлению промышленная робототехника, и наша компания является официальным партнером с 2015 года. И мы очень рады поддерживать это мероприятие и считаем, что замечательно, что новые молодые профессионалы теперь могут отрабатывать свои умения на нашем оборудовании, готовиться к соревнованиям более высокого класса, и что у них есть возможность посмотреть, насколько легко можно работать в промышленных задачах и выполнять их с помощью нашего оборудования. И также я очень рад, что практическое применение роботов в промышленности происходит с помощью тех же молодых профессионалов, которые набираются опыта на таких мероприятиях. WorldSkillsның төп максаты хезмәт кешесен зурлау, аның үсешен кайгырту һәм яшь буыннар өчен мөмкинлекләр тудыру. Биредә катнашканнар югары квалификацияга ия була. Хезмәт базарында да аларга ихтыяҗ зур. Итоги подведены будут после 3-го этапа. На следующей неделе будет проходить 3-й этап. После него уже будут вывешены все итоги. Яшь райондашларыбызга әлеге дәрәҗәле ярышларда уңышлар телибез. Көндәлек эш мәшәкатьләре белән җәй көз үтеп китте. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең төп бурычы салкын кышкы айларда терлекләрне асрау өчен тиешле шартлар тудыру һәм ит-сөт җитештерү күләмен саклап калу. Шушы көннәрдә без игенче акционерлык җәмгыятендә булып, хуҗалык терлекчеләренең бу җаваплы чорга ничек әзерләнүләрен карап кайттык. Агросәнәгать өлкәсендә ел әйләнәсендә тотрыклы керем бирүче төп тармак терлекчелек. Районда иң күп терлек игенче җәмгыятендә асрала. 3200 баш мал булып, шуның 1182-се савым сыерлар. Бу елга коры явымсыз җәй иң беренче чиратта маллар өчен азык-төлек әзерләү мәсьәләсен беренче урынга куйган.
Мари Эл ягына чыгып тәтерлек азыга әзерләргә туры килгән. Шыгымлы эш булса да, кышкы шырга җитәрлек азык әзерләнгән. 500 башка исәпләнгән менә бу бозаулар торагында 2 айдан 6 айга кадәр булган маллар тәрбияләнә. Бозау караучы Гөлсинә Галимова үз хезмәтен яратып, намус белән башкара. Мин терлекчелектә үзем 29 ел эшлим. Иртәнге 7-дә киләбез, 11-дә кайтабыз. Бу торакта 500 баш мал бар. Абиттан соң 1-дә килеп 4-тә кайтабыз. Менә шул вакыт эчендә шу малларны тәрбиялибез. Без ияләнеп биттек бу хезмәткә. Безнең өчен авыр дип әйтә алмыйм. Без иртә торгач шу маллар янына киләсе килеп тора инде. Бүгенге көндә игенче җәмгыятендә 1087 сыер савыла. Көндәлек савым бер сыерга уртача 29 килограмм тәшкил итә. 155 баш савым сыерга исәпләнгән яңа торакка маллар әле 2 ай элек кенә кертелгән. Барсы да малларга уңайлы булсын дип эшләргә тырыштык ди хуҗалыкның баш зоотехника Марс Уәлиев. Анда без максимально комфортные условия создавать тырыштык сыерларга. Дельта скреперлар куйдык. Лежакларны зур иттек. Лежакларга маталар салы резиновый. Шул киләчәктә монда куелачактан җәйгә таба вентиляторлар и чисталкалар куелачак. Бу безнең икенче предприятиесендә 3201 ноябрьгә 3200 баштан артык баш сыер малы бар инде. Шуның 1188 сыер. Общий сыер инде. Бүгенге көндә 1087 сыер савыла. Бер сыерга 29 литр. Кичәге сводка буенча 31700 дан артык сөт савып алдык. Бу яңа торакны без күзгенә бер ай тирәсе генә эшләп киләбез монда. Монда безнең 150 башка исәпләнгән. Бу яңа без алган разлой сыерлары. Алар монда торалар да галерея буенча яңа савым залына керәләр. Игенче хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Зарипов бик төгәл һәм тәвәккәл кеше. Зур хуҗалыкта көндәлек мәшәкатьләр дә бик күп була. Шул ук вакытта күләмле төзелеш эшләре дә башкарылган. Иң мөһиме халыкка эш бар. Стройка эшләре дә бер сәгать тукталмады. Быелгы елда 45 миллионлык стройкалар алып барылып, бунда инде безнең яңа стройкалар да бар, капиталь ремонтлау да бар, яңадан төзекләндерү эшләре дә кергән. Барысы бергә 45 миллион. Шуларның менә узган ел 2020 елның ноябрь аеннан ачкан идек даими зал 600 башка исәпләнгән, 36 урынлы евро параллель сау зал ачкан идек. Бу инде безнең күпмедер сөткә үсешне булдырды. Яңадан да инде безнең тораклар кирәк була башлады. Шуңа күрә инде быел яңадан 155 башка исәпләнгән яңа баштан торак эшләп сафка басты. Бүгенге көндә без ул торакта булдык. Ул торак инде анда бөтен сыерлар кирип, бүгенге көндә бөтен көчен эшли. Яңадан безнең хезмәт дилиниясендә килеп туды шундый вопрос, ихтыяҗ. Зур игәл техникаларны сакларга урын кирәк булды. Без инде 2021 елның ел башыннан тиз генә 44 көн дигәндә без аны аякка бастырып, шушы зур игәл техникаларны, шәче комплексларын тарга урыннар, гараж ясап куйдык. Яңадан да инде безнең комбайннар, яңадан карма әзерләү техникаларын саклау өчен бер гаражга капиталь ремонт эшләдек. Яңадан да безнең шикши ягында шушы аяк карма техникаларын, комбайннарны тыгарга бер зур гараж эшләнде. Яңадан шикше амбар территориясына безнең заправка күчерелеп, заправкалар эшләнеп куелды. Һәм инде менә үзегез күреп торасыз, монда инде шикше отделениесендә 2500 тоннага исәпләнгән склад эшләнеп тапшырылды. Бүгенге көндә безнең анда ашлыклар белән тулы булмаса да, барыбер үз вазифаларын эшлиләр, үтиләр, кайткан кармалар берсе дә әрәм булмый, бөтенесе шушы складларда саклана. Яңадан да менә без басып тора торган территорияда бу зерночистительный комплекс 70 тонна, бер сәгатькә 70 тонна көч егәрлектәге шушы зерночистительный комплексны эшләп, без моны эшләтеп карый алдык быелгы елда. Бу инде быел ихтыяҗ булмаса да, киләсе елларга, башка елларга ихтыяҗ булыр дип уйлыйбыз. Шушы безнең төп эшләребез, быелгы стройка эшләребез шушылар булды. Игенче җәмгыятенең шикше бүлекчәсендә дә булдык. 300 башка исәпләнгән тонналар торагында Илназ Галимов хезмәт куя. Әлеге тонналар каплатылгач, измәдәге сыерлар фермасына бузаулату өчен күчерелә. Матрактан бер үзем эшләп инде, итәбеләк киләм инде, шул җилләрдә инде. Шул теге чара үзем башта инде итәбеләк инде.
Авыл кішісі болғанына қанағат болып шүкір етіп яши. Фермадан арып қойткаш өзінің қожалығындағы малларны да қорап кіре. Һәм бұл эшләрнең барысында яратып, күңел беріп башкаралар. Жышы Ризат Рамазановның әнисе Гүлизем апа Рамазанова да нәкъ менә шундыйларның берсе. Минем тракта 80 баш мал, шул 6 айдан безгә менәләр. Комплексдан без аларны 60-га асырыбыз инде, аннары соңлар безнең күчәләр атуга, ассимиляцияга. Шул маллар, шул тилешә була инде, алай начар түгел, тыныч, ияләнгән инде. Мин монда 15 ел эшлим. Зарплата безнең инде һәрвакыт бирелеп бара, вакытында андый безнең авырлык күргән зарплата, Аллага шөкер. Алмаз Фаровичка зур рәхмәт. Зарплатларыбыз югары, түбән зарплата алган юк. Эшебезгә күрә бик югары зарплата алабыз. Иде тоже маллар асырыйбыз инде, сыерлар, бузаулар. Шул гадәттәгечә инде барыбызда күп мал асырыйбыз инде. Вакытында безгә тоже биреп баралар, печәнен, кормасын, фуражын. Ул яктан авырлык күргән юк. Безгә мал асрау җайлы, уңайлы инде. Хуҗалыкта һәр эшне исәп-хисап белән алып баралар. Киремнең 96% терлекчелеккә туры килә. Сөт җитештерүдән 80%, ит җитештерүдән 20% табыш алалар. Продукция җитештерүдә үсеш булуда алга таба яхшы фаразлар ясарга мөмкинлек бирә. Бу авыр елга карамастан безнең продукция алу, продукция җитештерү берсе дә кимемәде, киресенчә без арттырырга ирешә алдык. Монда инде безнең сөт җитештерү, ит җитештерүне без бүгенге көндә 10 айлык нәтиҗәләре буенча 16% арттырып үти алдык. Һәм инде шулай ук акча киремен biz 18%-ка узганга карата арттыра алдык, пока безнең шушай баралабыз. Бузау алулар буенча да без 10% үсеш белән чыгарыбыз дип торабыз елны. Акча кирүнең сөт бәяләренең тотрыклы торуы җәй буе һәм инде сөт бәяләренең яңадан шушы соңгы менә бу ноябрь айларында әле тагын артып китүе дә безнең бик сөендерә. Шулай ук иткә ихтыяҗ артып, итнең бәяләре дә бүгенге көндә артып китте. Узган елгы бәяләргә караганда 10-12%-ка бәяләр артык. Бу тоже безне бик сөендерә бүгенге көндә. Һәм инде бүгенге көндә хуҗалыкта 86 кеше хезмәт куя, шуларның 55-е хатын-кыз. Зарплаталарны, хезмәт хакларын вакытында бирергә тырышабыз. Бүгенге көндә 10 айлык нәтиҗәләре буенча 55 миллионлык безнең зарплата бирелеп, бер кешегә средний месячный зарплата 29900 безнең бүгенге көндә туры килә. Һәм инде бу общий зарплата объемы выручкага 19% тәшкил итә. Шушы саннарга күз салсак, бу инде безнең хуҗалыкның тотрыклы икәнен күрсәтә торган саннар. Аллага шөкер. Монда инде минем әйтеп китер идем. Игенче хуҗалыгында бүтән яктан бүтән төр специалистлар белән тәэмин ителгән бу хуҗалык һәм инде үз эшен яратып, үз эшенә намуслы карый торган эшчеләр эшли бүгенге көндә. Шушы территорияга кергән 8 авылдан безнең основным эшчеләребез яңадан да инде бер смена сыер савучылар безнең Арча районыннан килеп эшли. Аларны безнең бүтән эш вакыты автобус йөртә бүгенге көндә. Бүтән эшләрдә планлаштырылып, безнең бухгалтерия системасыннан да учетлар булдырылып, бөтенесен шулай җайлап алып барабыз. Измәй ягында да, Шикши ягында да терлекчелек биналары, ремонт мастерскойлары, ашлык складлары, азык цехлары гөрләп эшләп тора. Һәм булар барсы да хуҗалыкның алга карап эшләвен, авылның киләчәге өметле булуын күрсәтә. Әниләр көне якынлаша. Ноябрьнең соңгы якшәмбесендә билгеләп үтелүче бу бәйрәм быел 28 ноябрьгә туры киләчәк. Районыбызда ана даны медаленә лаек булган 120дән артык күп балалы әни бар. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә шуның берсе белән танышып кайттык. Алдагы сюжет Кызылмиша авылында яшәүче Ризалә Хәбибуллина хакында. Бәлки минем әбине сез дә белә торгансыз, әбиемне әби диеп әйтү дә уңайсыз. Минем әби яшь әле, минем әби бик шибәр, әбине күргән кешеләр, кызлар кебек синдиләр. Ризалә апа Кызылмиша авылының иң бәхетле хатын-кызларыннан берсе. 7 балага гомер бүләк иткән ана 5 оныгының кадерле әбисе дә әле. Аны бәйрәм белән котларга дип бүген бөтенесе төп нигезгә җыелган. Ризалә апа шушы авылда туа, гомер буе монда яши. Тормыш иптәше Нурислам белән гаилә корганнан соң беренче булып кыз бала алып кайталар. Аңа Эльза дип исем кушыла. Эльзага иптәш булсын дип, яңадан 87 елда Рәдиләне алып кайттык. Рәдиләдән соң мин колхозда ындыр табагында эшләдем инде. Шул ындыр табагында эшләгәннән соң 91 елда Ләйләне алып кайттык.
Аннан соң, Лейләне алып кайтканнан соң, мин фермага, колхозлар безнең бергә кушылды да, мин инде фермага учетчик булып эшкә төштем, учетчица булып эшкә төштем. Шуннан соң 95 елда улыбыз Фәндүсне алып кайттым. Фәнне сөяр, укымышлы булыр дип Фәндүс исемен аңа бабасы сайлап куя. Шулай булып чыга да. Егет белемгә омтылучан, уҗат булып үсә. Бүгенге көндә ул Аграр университетының магистратурасында белем ала. Безнең әни иң әйбәт әни инде ул. Безне 7 баланы тәрбияләп үстерде. Бик зур рәхмәт аңа. Һәр вакыт аңлашучан. Безгә ярдәм итеп торды инде. Шуңа күрә аңа бик зур озын гомерләр теләп калам. Авыртмыйча, сабыр гына итеп. Шулай яшәргә ясын безнең янда. Фәндүстән соң Рүзәл, аннан соң Әдилә дөньяга килә. Рүзәл гаиләне финанс яктан кайгыртучы. Аграр көллиятне тамамлауга ул башкалабызга акча эшләргә китә. Янында торучы кызы Әдилә читтән торып кооператив институтта белем ала. Үз авылларындагы балалар бакчасында эшли. Буш вакытны алар бергә уздыра. Иң яратканы кич утырып киемнәр бәйләү. Шул әни белән без кичләрен бәйләргә яратабыз инде. Әни үз схемасы буенча бәйлим. Мин җепне белән бәйләргә яратмагач, мин крючок белән бәйлим. Ана даны медален Ризалә апага 2006 елда бирәләр. Ул һәр баласыннан канәгать булып горурланып яши. Илгә кирәкле һөнәр ияләре, бухгалтер, сатучы, педагог һәм башка белгечлекләр буенча хезмәт күрсәтәләр. Төпчекләре Камил, Ризалә апаның олы оныгы Раян белән 1 яшьтә, 7нче сыйныфта бергә укыйлар. Ансын тоже бик теләп алып кайттык инде. Инде ахырга төпчек булыр дип. Камил инде тоже әти инде аңа Камил кушык дип, балаларга күбрәк әти кушты инде безнең исемне. Камил кушык дип, без инде аңа Камил куштык. Ул да сынатмый. Әйбәт кенә укып килә. Баскетбол белән шөгыльләнә инде. Ярышларга йөриләр, районнарга әле менә Аксубайдан кайттылар яңа гына. Мин әнигә кар көрәргә булышам, шибиләргә ашарга, бакчада төрле эшләр эшләргә булышам. Әни, мин сине бәйрәм белән котлыйм, озын гомер, бәхетле булып яша. Яшәүләре гомер буе Ризалә апа туып үскән нигездә аның әти-әнисе янәшәсендә була. Ире Нурислам Себердә эшли. Кичкенәдән дөм сукыр булып яшәгән әтисен, авырту әнисен калдырып Ризалә апа читкә китми. Өстәвенә алар бала тәрбияләүдә иң зур ярдәмче дә булалар. Үзе җирлектә сәнгать җитәкчесе бухгалтер вазифаларында башкара. Соңгы елларда терлекчелек өлкәсендә хезмәт куя. 2018 елда яңа йорт салып башка чыкканнар. Ире Нурислам гына узган ел бакыйлыкка күчкән. Күп балалы әни булу героебызның балачак хыялы. Сабыен беренче тапкыр кулга алган көнен әле дә хәтерләй. Иң беренче изны инде мин озак кына больницаларда ятып алып кайттым инде мин аны давление белән. Аны алгач инде ул башта куркып инде. Ничек кенә юармын, ничек дип. Һаман да шул апа инде. Әле бит апа вакытта мин кияүгә дә чыкмаган ия. Ул инде кайтып, аның белән җуындырып, әни булышты инде, әни әле вакытта йөри торган ни вакыты инде. Ул хисләрне, беренче бәбиләрне инде алып кайтканнарны аңлат. Аның бөтенесе дә шулай, бөтенесе дә кадерләнең. Инде ансы хайран үсеп җиткәч бит инде йөри башлагач, нина Рәдиләне алып кайттым. Ансы бөтенләй икенче күктә инде менә алар берсеннән берсе һаман итеп үзенә тартып инде. Менә төпчек малайыгызны тапкач, ничә яшь иде сезгә? Төпчек малайны тапканда инде миңа 42, 43 яшемие, 42 тулган иде. Инде аны мин Кесарев белән алып кайттым ансын. Барыбер ансы инде бөтенләй икенче инде. Ну, һәрбер нәрсәнең үз вакыты дигәндәйме, аны карау авырлаша башлый инде аннары соң. Сабыр, кешеләргә бер кайчанда юк дип әйтә белмәү Ризалә апаның үзенчәлекле сыйфаты. Аның менә үз фикерен әйткәч, аның карашы сизелә иде. Моны эшләргә ярамый икән дигән. Ул юк, алай эшләмә димәйде. Күз карашы, аның менә үзен ничектер тутып куюы, башына аскаю дип әйтим инде, ул син үз фикерен әйткәч инде, фикереңә. Менә шул ягы инде. Ризалаша кеше белән, ләкин сиздереп тә куя инде. Тел белән түгел. Әби, Аллаһка шөкер, үзенең майлары күп күрә безне. Тышкан сайын бөтен нәрсә әзер. Мончасы якылган була, ашарына пешкән була.
Шуңа күрә без атнаның 2-3 көне монда инде алда әбидә. Ул кешесен шул бит инде шүбетүгә куябыз барасы килә. Без күбрәк монда тартабыз инде. Бар яктан да килгән, булган. Атна сайын шушында инде без атна ахырында килеп булганда калдырган юк, гел хәлләрен белеп торабыз. Үзе дә бәхетледер дип әйтәбез инде әбине. Biz de beytik şunu hatlı bağlar, anıklar. O yüzden bize kuvvanış, bәхет дип әйтик. Исен саугына булсын. Яшьлек Кукмарага чыгып китеп, хәзердә шунда гомер итүче Фидания апа белән алар бер туган. Гомер буе бер-берсенә терәк, кирәк булып ярдәмләшеп яшиләр. Иптәшләрем котырттылар, пробытка кайтканнары. Шуннан котырттылар. Әйдә Кукмарага, әйдә бер кешәп киләбез дип әйттек дип. Мине барабыз, иртә белән автобуска чыгабыз 7нче яртыдагы диләр. Иртә белән караңгыда ялы кискене. Киттем. Көтеп тормаганнары. Әни мишә буенда затып калды. Әнидән бер көн аерылып торганым юк ие. Әни, балакаем куып җитмәсәң кайт дигәне, бүген дә колакта яңгырап тора әниемнең тавышлары. Әнидән дә кадерле, иннедән дә иң зур байлык юктыр бер җирдә дә. Миңа иң байлык шул, бөтен кешегә дә телим. Шуннан барып эшләгәч, хайран эшләдем инде. Нар иптәшем белән таныштым. Мамадыш районы. Ямаш авылыныкы. Biz Зәйтектә шунда бергә эшләдек. Бер цехта, ул мастер. Мин просто эшче. Ул бәбәйләрне алып кайтуы тоже иң зур байлык инде безнең өчен. Бәхет, шатлык шул инде. Икенче улым алып кайткач та сөендем. Аларны инде үп кенә ятасың инде, бик тәмле инде малай. Әни булу ник шатлыктыр инде. Әни булу әйтеп бетергесез зур ләззәт. Бу хисне кичергән кеше бәхетле, ә күп балалы әни аеруча кадерле була икән. Әни булу инде ул бик зур хисләрдер дип уйлыйм инде мин. Аны инде бер нәрсә белән дә алыштырып булмый торгандыр. Аны башта аңламыйсың инде, менә шул әниләр үзең әни булгач, аннан соң инде әни яннан киткәч, менә шул вакытта ул бигрәк тә инде, әни янда әзрәк утырып торасы калган икән дибез инде. Башта бит инде эш дибез, җитешмибез. Менә шушы әни исән вакытта әниләрне инде күбрәк аларның яннарында булып, аларга инде безгә күчтәнеш тә кирәк түгел, бер нәрсә кирәк түгел. Бу балаларның күзләреннән шатлык чәчеп, кочакка йөгереп килүләре күңелгә рәхәтлек хисе бүләк итә. Хәбибуллиннар гаиләсе бәйрәмле тормыш белән яши. Бәйрәм белән әниләр! Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән озатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Сез безнең чыгарылышларыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша үзегезгә уңайлы вакытта интернет чыганаклардан карый аласыз. Барлык әниләрне дә алда торган матур бәйрәм белән котлыйбыз. Без сезне яратабыз, сез безгә кадерледән кадерле һәм газиз. Исән генә булыгыз. Бүгенгә сау булыгыз.